Сәлам, дуслар! Бүген сезнең белән җөмлә кисәкләре турында сөйләшербез. Җөмлә кисәкләр алар өч төргә бүленә. Ул баш кисәкләр, иярчен кисәкләр һәм модаль кисәкләр. Баш кисәкләр алар иядән һәм хәбәрдән тора. Җөмләдә ия ул төп объектны, предметны белдерә һәм баш килештәге сүз белән белдерелеп, хәбәрне үзенә ияртә. Гадәттә, Кем, нәрсә дигән сорауларга җавап бирә. Һәм җөмләдә ияне күрсәтер өчен астына бер сызык сызалар. Хәбәр җөмләдә иягә буйсына һәм анын турында хәбәр итә. Җөмләдә хәбәр ике сызык белән билгеләнә. Һәм шуны да әйтергә кирәк, кеше э, баш кисәкләр ярдәмендә әйтергә теләгән төп фикерне генә белдерә ала. Әгәр дә җөмләне тагын да тулыландырырга, баетырга телибез икән, шул вакытта без иярчен кисәкләрне кулланырга тиешбез. Ия белән хәбәр теләсә кайсы сүз төркеме булып килә ала. Шуны дәлилләү өчен әйдәгез мисаллар карап үтик. Беренче җөмлә. Яңгырлар башланды. Бу җөмләдә сүз нәрсә турында бара? Бу җөмләдә яңгырлар турында сүз бара. Димәк, яңгырлар сүзе җөмләнең төп объекты булып тора. Димәк, ул ия. Астына бер сызык сызып, ия дип билгелибез. Яңгырлар турында нәрсә хәбәр ителә? Яңгырларның башлануы турында хәбәр ителә. Шуңа күрә башланды дигән сүз хәбәр була. Хәбәрне ике сызык белән билгелибез. Сүз төркеме буларак яңгырлар сүзе э, исем була, чөнки нәрсәләр дигән сорау бирә алабыз һәм ул предметны белдерә. Башланды дигән сүз нишләде дигән сорауга җавап бирә, эшне белдерә, шуңа күрә фигыль була. Алга таба икенче җөмлә Хәйдәр укытучы. Әлеге җөмләдә төп сүз Хәйдәр турында бара, шуңа күрә ул э, җөмләнең төп объекты булып тора, ия була, аның астына бер сызык сызабыз. Хәйдәр турында нәрсә хәбәр ителә? Хәйдәр турында аның укытучы булуы турында хәбәр ителә. Димәк, укытучы сүзе хәбәр була һәм хәбәр и җөмләдә ике сызык белән билгеләнә. Сүз төркеме буларак Хәйдәр исем, кем дигән сорауга җавап бирә, э, затны белдерә, укытучы шулай ук исем була, чөнки кем дигән сорауга җавап бирә һәм затны белдерә. Өченче җөмлә алар бишәү. Бу җөмләдә төп объект алар була, Шуңа анын астына бер сызык сызабыз. Ул ия. Аларның бишәү булуы турында хәбәр ителә. Шуңа күрә бишәү дигән сүз хәбәр була. Ике сызык белән астына сызабыз. Сүз төркеме буларак алар алмашлык һәм бишәү, биш күпме, ничә дигән сорауга җавап биргәч сан була. Әйткәнемчә, баш кисәкләр алар төп фикерне генә белдерергә ярдәм итәләр. Ә иярчен кисәкләр алар җөмләне тагын да тулыландыра һәм баета. Иярчен кисәкләргә аергыч, тәмамлык, хәл һәм аныклагыч керә. Аергыч җөмләдә исем белән белдерелгән кисәкне ачыклап килә. Икенче төрле әйткәндә, аергыч ул исемне ачыклый. Һәм аергычның махсус сораулары бар, мәсәлән, нинди, кайсы, нәрсәнең, ничә һәм башкалар. Җөмләдә аергыч бер дулкынлы сызык белән билгеләнә. Алга таба ул тәмамлык. Тәмамлык ул эш-хәрәкәтне белдерә торган сүзгә ияреп килә һәм анын үтәлүенә бәйле предметны, затны күрсәтә. Икенче төрле әйткәндә, ул фигыльне ачыклый. Анын да махсус сораулары бар. Мәсәлән, берничәсен язып китәм. Кемгә, нәрсәгә, кемнән, нәрсәдән һәм башкалар. Җөмләдә тәмамлык сызыкчалар белән билгеләнә. Хәл, хәл ул җөмләдә эш яки хәлнең кайда, ничек, кайчан, нинди шартларда үтәлүен яки үтәлмәвен белдерә һәм анын э, сигез төркемчәсе бар. Мәсәлән, вакыт, урын, сәбәп, максат, рәвеш, күләм, кире, шарт хәлләре һәм шул төрләргә бәйле хәлнең төрле сораулары бар. Аларның да кайсы берәүләрен язып китәм. Димәк, э, хәл шулай ук фигыльне ачыклый, әмма аның сораулары хәлнең төрләренә бәйле. Мәсәлән, кайда дигән сорау ул урын хәленең соравы. Кайчан дигән сорау, ул вакыт хәленең соравы. Ничек, ни рәвешле дигән сорау, ул рәвеш хәленең соравы. Күләм хәле сораулары күпме, күпмедән, никадәр, мәсәлән, сәбәп хәленең сораулары ник, нигә, нинди сәбәптән, ни сәбәпле, максат хәленең, мәсәлән, ни өчен, шулай ук нигә, нинди максат белән, һәм шарт хәленең сораулары нинди шартта, нишләсә, кире хәленең сораулары нишләсә дә, нәрсәгә карамастан һәм башкалар. Барысын да язып тормыйм. Җөмләдә хәл астына э, сызык, нокта, сызык итеп билгелибез. Аныклагыч ул берәр җөмлә кисәген ачыклый, аныклык кертә һәм җөмләдә ике дулкынлы сызык белән билгеләнә. Модаль кисәкләр, алар җөмләдә өстәмә төсмер, өстәмә мәгънә бирәләр, аларга эндәш сүзләр һәм кереш сүзләр керә. Аларны без нокталар белән билгелибез. Һәм берничә Кереш сүзгә мисаллар китерәм. Мәсәлән, беренчедән, икенчедән, ниһаять һәм башкалар. Ә хәзер әйдәгез җөмләләрне карап үтик. Беренче җөмлә. Еракта, Чулманның аргы чигендә шәһәр урнашкан. Бу җөмләдә сүз нәрсә турында бара? Сүз шәһәр турында бара. Э, шәһәр ул җөмләнең төп объекты булып тора, шуңа күрә ул ия була. Анын астына бер сызык сызабыз. Шәһәр турында нәрсә хәбәр ителә? Шәһәрнең урнашуы турында хәбәр ителә. Урнашкан дигән сүз хәбәр була һәм хәбәр җөмләдә ике сызык белән билгеләнә. Сүз төркеме буларак урнашкан дигән сүз ул фигыль сүз төркеме. Чөнки нишләгән дигән сорауга җавап бирә һәм эшне белдерә. Еракта дигән сүз ул фигыльне ачыклый. Без шуны беләбез, иярчен кисәкләрдән бары тик тәмамлык э, һәм хәл фигыльне ачыклый. Шуңа күрә аларның кайсы икәнен белер өчен без урнашкан дигән сүздән сорау бирергә тиешбез. Урнашкан кайда? Еракта. Кайда дигән сорау, ул хәлнең соравы, төгәлрәк булсак, урын хәленең соравы була. Димәк, еракта дигән сүз астына сызык, нокта, сызык итеп билгелибез. Чулманның аргы чигендә дигән җөмлә еракта сүзен ачыклый, аңа аныклык кертә, шуңа күрә ул аныклагыч була. Димәк, еракта, ягъни кайда конкретлык күрсәтер өчен Язганнар Чулманнын аргы чигендә. Димәк, бу сүзгә аныклык кертә. Икенче җөмлә. Апа, бүген Наил армиядәге абыйсын сагынып елап җибәрде. Бу җөмләдә сүз кем турында бара? Наил турында сүз бара. Наил сүзе җөмләнең төп объекты булып тора, димәк, ул ия. Ия астына бер сызык сызабыз. Наил турында нәрсә хәбәр ителә? Наил турында анын елап җибәрүе турында хәбәр ителә. Хәбәрне без ике сызык белән билгелибез. Сүз төркеме буларак елап җибәрде ике сүз, димәк, елап фигыль э, һәм җибәрде шулай ук фигыль була. Алар эшне, хәлне белдерәләр. Елап нишләп дигән сорауга җавап бирә, җибәрде, нишләде дигән сорауга җавап бирә. Сагынып дигән сүз елап җибәрде дигән сүзләрне, фигыльләрне ачыклый. Шуңа күрә хәзер уйлыйбыз, фигыльләрне безнең ике иярчен кисәк ачыклый, ул, ул да булса тәмамлык яисә хәл. Аларның кайсысы икәнен белер өчен без сорау бирергә тиешбез. Елап җибәрде нигә, ни өчен, ни сәбәпле? Димәк, бу хәл була. Төгәлрәк әйтсәк, сәбәп хәле. Сәбәп хәл астына сызык нокта сызык итеп сызабыз. Сүз төркеме буларак, сагынып дигән сүз шулай ук фигыль була. Хәлне белдерә һәм нишләп дигән сорауга җавап бирә. Алга таба абыйсын дигән сүз ул фигыльне ачыклап килә. Димәк, э, сагынып Кемне дигән сорау бирәбез һәм карыйбыз, тәмамлыкмы бу, хәлме бу? Кемне дигән сорау ул тәмамлык соравы, шуңа күрә абыйсын дигән сүзне тәмамлык итеп билгелибез. Абыйсын, абый кем дигән сорау биргәч, сүз төркеме буларак исем була. Алга таба армиядәге дигән сүз абыйсын дигән сүзне ачыклый, димәк, исемне ачыклый. Ә безнең кайсы иярчен кисәк исемне ачыклый? Дөрес, ул аергыч була. Аергыч Аергыч җөмләдә бер дулкынлы сызык белән билгеләнә. Сүз төркеме буларак, армиядәге дигән сүз ул исем була. Армия нәрсә дигән сорау бирәбез. Бүген сүзе елап җибәрде дигән фигыльләрне ачыклый. Димәк, хәзер тагын уйлыйбыз, фигыльләрне ачыклап килгәч, ул тәмамлыкмы яисә хәлме? Сорау бирәбез, елап җибәрде кайчан? Бүген. Бу хәлнең вакыт хәле дигән төркеме була. Шуңа күрә бүген дигән сүз астына сызык, нокта, сызык итеп билгелибез. Сүз төркеме буларак рәвеш була, чөнки эшнең хәлнең билгесен белдерә. Соңгы сүз апа. Апа дигән сүз ул эндәш сүз була, шуңа күрә астына нокталар итеп билгеләп чыгабыз. Димәк, кемдер апага эндәшеп, Наил турындагы булган хәбәрне сөйли. Сүз төркеме буларак, әлеге сүз исем була, кем дигән сорау бирәбез, предметны, затны белдерә, һәм Наил шулай ук исем була. Шуның белән бүгенге видео дәрес тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз.